Рушан Шәмсетдинов татар тарихы белән үзен белгәннән бирле кызыксынган, ә инде Габдулла Тукай шигырьләре аны гомере буе озатып бара. Бөек шагыйребез белән бәйле бер вакыйга исә хәтеремнән чыкмый ди. Безнең дәваниләр дә, дәвалетиләр дә әйткән, Тукай безнең идәдә булды диләр. Чөнки озатылдылар. Ул хәзер Гаспринский урын. Анда әни ягыннан Сагитов бар. Аларның бабасы Мөхәммәд Юсуп Сагитов. Ул бик танылган кеше тарихта. Бар Гарибҗан бар диде белән, шул заманда Тукай аларның өйләренә килеп җөргән. Аны ошатканнарында, шәйдә эшәткәннәр. Күргәзмәдә Габдулла Тукайның бала чагында танылган шагыйрь булган вакытында күрәбез. Бу сериядә Рушан Шәмсетдинов татар халкының көн күрешендә, Кырлай, Өчиле авыллары манзарасында тасвирлаган. Габдулла Тукай булган урыннар рәссамны һәр вакыт кызыксындыра. Ак татар мәчете дигән. Ул үзе салынган 1818 елда. Тукай булган инде ул 20 гасырның башында күргән. Аннары саманамында мин мәчет тагын минем бар. Зәңгәр мәчет дигән. Ул инде салынган шулай ук 1810 елда. Ул хәрдә исән. Менә шул урыннарда җөргән инде Тукай. Әлеге мәчетләр сериясы соңгы эшләреннән, әлбәттә урын кысан булу сәбәпле биредә барысы да куелмаган. Рушан Шәмсетдинов беренчеләрдән булып, дәүләтчелегебез билгесе булган ханнарыбызны сүрәтли башлаган рәссам. Идел буе Болгары, Алтын Урда, Казан ханлыгы чорларыннан 35 ханны кәгазьгә төшергән. Авторның иҗатыннан җылылык бөркелә, үзе дә татарлар якты төсләр ярата ди. Рушан Шәмсетдиновны күп кенә китап бизәүчеләр укытучысы дип саный. Ул күп еллар китап нәшриятында баш рәссам булып эшләгән. 500-дән артык китапка иллюстрация ясаган ул. Алар арасында татар халкының мәдәни мирасы булган Идегәй дастаны, Кыйса Йосыф китабы, 10 гасырда Ибн Фатланның Идел буе Болгарына сәяхәте һәм әлбәттә инде Габдулла Тукай әкиятләре. Күргәзмәдә Казанның Тукай мәйданы метро станциясе сүрәте бар. Әлеге станция 2005 елда ачылган һәм анда 22 панно бар. Алар барысы да Габдулла Тукайга багышланган. Әле күпләр белми дә торгандыр, әлеге 22 панноның 19-ы рәссам Рушан Шәмсетдинов эше. Һәм алар мозаика техникасында эшләнгән. Моңа өстә бу шамайлар да ясый, фотограф та, шул ук вакытта үтә тыйнак, исемнәр даулап йөрми. 2009 елда аны Тукай премиясына танылган рәссам Харис Якупов тәкъдим иткән була. Быел исә Рушан Шәмсетдиновның кандидатурасын Габдулла Тукай иҗатына һәм татар халкы тарихына багышланган эшләре өчен куйганнар. Аны тагын шушы бер зур теге татар милләтенең тарихы өчен, аның дәүләтле булуын күрсәтә торган эше, татарның ханнарын, татарның Болгар чорындагы ханнарын, Алтын Урда чорындагы ханнарын сүрәтләп бирде. Гәрчә аларның портретлары калмаса да, хыялый рәвештә булса да. Күргәзмәне Каюм Насыйри музеенда уздыруның да сәбәпләре бар. Беренчедән мәгърифәтченең дә, Тукайның да иҗаты халык авыз иҗаты белән бәйле рәвештә кисешә. Моңа өстәп Рушан Шәмсетдинов белән Каюм Насыйрины туганлык җипләре бәйли. Әнисе ягыннан Каюм Насыйриның затлы һәм бик тә игътибарга лаек бер туганы бар. Сагит Әл-Әхмәт, ул зур танылган галим була үз заманында, үз вакытында. Сагит Әл-Әхмәт мәдрәсәсе, ул укыткан мәдрәсә әле һаман да саклана. Ул Мөхәммәдия мәдрәсәсе комплексына керә. Менә шушы Әхмәт Әл-Сагитның тукымы Мөхәммәд Йосыф Габдусагар Әл-Сагит Рушан Галяповичның әнисе ягыннан бабасы булып килә. Ягъни менә шушы күзгә бәреп тормаган, әмма шуның хәтле теге нишкә һәм тирән рухи бер бәйләнеш бар. Күргәзмә 12 майга кадәр дәвам итәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.